Конкурс Мөсимдә быел 14-нче тапкыр үткәрелде. Онда Мөсим район мәктәпләреннән 17 команда катнашты. Командалар үз белемнәрен, ПДД белгечләре, беренче медицина ярдәме күрсәтү, тормыш иминлеге нигезләре, велосипедны фигуралы йөртү, агитбригадалар конкурсына тикшерде. Юл иминлеге проблемасы ул һаман да актуаль булып кала бирә инде. Без бүген менә Мөсимдә имин көпчәк конкурсын үткәрергә җыелдык. Районның барлык мәктәпләренең иң яхшы кагыйдә белүчеләр, иң яхшы велосипед йөртүчеләр, иң яхшы беренче ярдәм күрсәтүче укучылар җыелды. Имин көпчәк конкурсы районыбызда ел саен үткәрелеп килә. Бу конкурста елдан-ел катнашучы командаларның саны артып бара. Аллаһка шөкер. Балалар бу конкурста үзләренең белемнәрен тикшерәләр. Балалар арасында юл транспорт травматизмын кисәтү һәм мәктәпләрдә яшь юл хәрәкәте инспекторлары отрядларының эшчәнлеген активлаштыру максатында үткәрелүче бәйге быел ЮИТның 50 еллыгына багышлап оештырылган иде. Укучылар игътибарлы, мөстәкыйль булуларында бәйгегә иҗади якын килеп әзерләнүләрендә күрсәтте. Biz инде ничәнче ел хәзер елда шушы конкурска киләбез. Моңа кадәр инде урыннар алып килдек. Быел да сынатмаска балалар белән инде алдан ук әзерләнә башлыйбыз. Biz юл кагыйдәләрен беләбез. Кайчан светофорда яшел төс, пешеходный переходны, велосипедны кулга тотып. Бәйге нәтиҗәләре буенча беренче урында Мөслим лицее, күп еллар дәвамында беренче урынны алып килгән Мөслим урта мәктәбе командасы икенче урында калды. Өченче урында Түбән Табын төп мәктәбе. Дүртенче урында Олы Чакмак төп мәктәбе, Мөслим гимназиясе бишенче урында. Республика ярышында районданын лицей командасы яклаячак. Бәйге Түбән Камада үтәр дип көтелә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.